Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Газонда машина калдырган өчен штраф, жолда хукук бузучылар буенча рейдлар уздыралар, автомобильчиләрне нинди жаза көтә. Заманча спа комплекс шәһәр мунчасында капиталь ремонт дәвам итә. Бирдә нәрсәләр үзгәрәчәк? Куркыныч уеннар оештыралар. Мондый проблема белән безнең редакциягә 52-нче комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, алар балаларның 9 катлы йорт түбәсе буйлап йөгереп йөрүләрен күп тапкырлар күргәннәр. Шулар бу фаҗигага әйләнергә мөмкин дип борчыла. Безнең төшерү төркеме урынга чыкты һәм түбәгә чыгу урыны ачыкмы, юкмы икәнен ачыклады. Йортта яшәүчеләр шон суга, аларның сүзләренә караганда, йорт түбәсендә йөрүләр даими була, тик бернинди чаралар күрелми. Это очень опасно. Я как мама мальчиков очень трепетно отношусь к этому, потому что это очень может привести к таким последствиям тяжелым, что жизни не вернуть, к сожалению. Ладно, доктора помогут, у нас специалисты есть, но, уважаемые родители, следите за детьми, пожалуйста, это очень опасная игра. Мне кажется, надо родители, чтобы разговаривали со своими детьми, объясняли, что это опасно. В первую очередь, чтобы туда не лезли дети. Идарәче компанияда аңлатуларынча, түбәгә керү юлы ачык, чөнки анда капиталь ремонт эшләре алып барыла. На данный момент в МКД 5213 производятся работы по капитальному ремонту инженерной системы горячего и холодного водоснабжения, системы водоотведения и ливневой канализации в подъездах, а также начаты работы по капитальному ремонту фасада дома. В связи с этим выходы с лестничных клеток на кровлю и чердак во всех подъездах указанного дома в дневное время открыты. Кичке вакытта эшләр беткәч, ишекләр йозакка ябыла һәм түбәгә чыгу юлы бикләнә, дип өстәделәр хезмәт күрсәтүче оешмада. Көндез нинди дә булса чаралар күрсәтеләчәкме? Бу сорау ачык кала. Лилия Гатина, Яна Вальзу, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Газонда машина калдырган өчен штраф 37-нче комплекста рейд узды. Белгечләре машиналарын чирәмдә яки тротуарда калдырган хукук бузучыларны ачыклады. Хәзер автомобильчеләргә административ җәза үтәргә һәм штраф түләргә туры киләчәк. Тикшерүгә җәмәгать тәртибен саклау идарәсе хезмәткәре белән бергә безнең төшерү төркеме чыкты. 37-нче комплекста кайбер автомобиль сөючеләр машиналарын газонга да, тротуарларга да куйган. Җәйвелләр сүзләренә караганда, бу аларга билгеле бер уңайсызлыклар тудыра. Алар бит транспортны урап узу өчен машина юлына барырга мәҗбүр. Пройти невозможно. Парковочных мест нет, вот из-за этого ставят. Не рассчитано. Дом высокий, а площадь этих мало мест. Куда ставить? Вот приходится. Терпим. Вот, видите, да, паркуются на пешеходной дорожке. И нам приходится на проезжую часть выходить, потому что здесь невозможно ходить. Яшелендерген жерлерге безнең машиналарны кертеп куючы кешеләр очрый. Безнең шәһәребезнең ишек алларында андый жерләр бик күп. Менә мәсәлән без хәзер 37-нче комплекста шушы проблеманы үз күзләребез белән күрә алабыз дигәндәй. Шушы территорияда без былтыр шәһәр предприятиесе Мулпат ярдәмендә баганалар тезгән идек, машиналар кирмәсен өчен. Җәмәгать тәртибен саклау идарәсе хезмәткәре һәр хукук бузучыны терки, фотога төшерә, мәгълүмат бердән базага кертелә. Белгеч сүзләренчә, машина йөртүчеләрне штраф рәвешендәге җәза көтә. Физик затларга ул 2000-нән 3500 сумга кадәр тәшкил итә. Мы составляем протоколы нарушителей. Это предусмотрена статья 317 КОАП РТ. Размещение транспортного средства на зеленой территории. В данный момент машины стоят именно на зеленой территории. Мы выходим на территорию, снимаем на народный инспектор, и заявка отправляется в нашу систему. Территориаль идарә үз идарә рәисе әйтүенчә, алар халык белән профилактик эштә алып баралар. Ул алардан вакытлы уңайсызлыкларга уңай карауларын үтенә. Шулай ук җәяүлеләргә комачаулык тудырмаска һәм тиешсез урыннарда машиналарны калдырмаска кирәклеге турында искәртелә. Без кешеләр белән сөйләшәбез, аларга аңлатабыз. Яшел зоналарда машиналарын калдырмасыннар. Җәяүлеләр йөри торган урыннарында парковаться итмәсеннәр. Бу вакытлыча гына ремонт эшләре бетүгә парковка урыннары күбәячәк.
Territorial idara o'z idara raisi belgilab o'tgancha tuzilish ishlari tamomlangandan so'ng parkovka o'rinlari soni ortashaq. Balki bu problemani hal etarga yordam etar ham avtomobil suyishlar temir otlarin gazonlarda ham trotuarlarda qoldirmas. Liliya Gatina, Elmira Gaynetdinova, Sergey Vildanov, Yo'g'liqlar. Zamancha spa kompleks kapital remontdan so'ng shahar munchasi naq mana shunday bo'lirga planlashtirilgan. Binada tuzilish ishlari aprel boshida start olgan edi. Esingizga tushiram, obyekt 1974 yilda foydalanuvga topshirilgan. Bu onda borgan birinchi masshtabli o'zgarishlar. Bu yerda narsalar o'zgaracak? Bizning materialdan bilirsiz. Shahar munchasini remontlaganda qo'llanila turgan materiallar tuzuqqa chidam, dimdan qo'rqmay, og'och devorlarni ham bulgilarini kirpish devorlarga olishtirarlar. Ular uzoqroq xizmat etashak deb belgilab o'ta tuzuvchilar. Binodan modernizatsiyalilar ham ul zamoncharoq bo'lajak. Потолок яичный светлый. Вариант номер 2, когда у нас рецепция идет по центру, то есть вот в данном здесь пролете, и гардероб разделяется на 2 небольших гардероба. Tuzuvchilarga kanalizatsiya, ventilatsiya, suv ham жылылык sistemalarini yo'naltirga kerak bo'lajak. Yuvinuv zallarında жылы idanlar bo'lajak. Kapital remontdan so'ng borliq nomerlarda ishlay boshlayacak. Hozir undan da yortisi ishlamay, kiruv o'rinlarida yo'naltashaqlar. Мы тоже открываем второй будет, 2 входа выхода, чтобы светлее, просторнее. Не понял? Входная группа. Ну, один будет вход, другой выход. Как? Ты про это говоришь? Да. То есть дверь одна будет на выход, другая будет на вход. Шулай ук яңа җиһазлар заманча инвентарь сатып алырга кирәк. Төсләр гаммасын, дизайнны килештерәсе калган. Проектны Шолымыры Наиль Мәхдиев карады. Основные все мы вещи согласовали. Плитку, потолок, все, что необходимо. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Яңалыклар. Шотлык яшьләре һәм киләчәккә планнар. Яршолының 25 гаиләсе ана капиталына сертификат алды. Тантаналы чара Тантаналар сараенда шәһәр мэры Наиль Мәхдиев катнашында узды. Гаиләләрнең акчаларын нәрсәгә тотарга җыенуларын безнең төшерү төркеме белде. Залда бәйрәм рухы хөкем сүрә. Кайбер әниләрнең бала туганнан соң беренче тапкыр дөньяга чыгуы чакырылган кунаклар арасында Фадеевлар гаиләсе дә бар. Настроение отличное. Конечно, рады. За первого ребенка мы не получали мат-капитал, вот за второй получили. Очень даже хорошо, что помогают. Это очень хорошо. Приятно. Яшь ата-аналар акчаны торак шартларын яхшырту, балаларның белем алуына, әни кешенең тупланма пенсиясына юнәлтергә уйлыйлар. Очень приятно, что пригласили. Ну и куда планируете уже потратить? Думали уже? Ну, скорее всего, в жилье, конечно, расширяться планируем. Шәһәр мэры Наиль Мәхдиев әти-әниләрне мөһим вакыйга белән шәхсән котлады. Дети – это радость, дети – это счастье. И не случайно в преддверии Международного дня семьи мы пришли сюда, руководство города, для того, чтобы выразить свое почтение, уважение к молодым семьям. Еще раз поздравить с этим прекрасным событием в вашей жизни, в нашей жизни. Мы тоже радуемся, что у нас в Челнах появляются детки. Мы для этого тоже много делаем. Шәһәрнең иҗат коллективлары да чаллы гаиләләрен игътибарсыз калдырмады. Программаны гамәлгә ашыра башланганнан бирле 2007 елның 1 гыйнварыннан башлап 62 меңнән артык сертификат иясе акчаларын тулысынча яисә өлешчә кулланган. 2026 елда ана капиталы күләме беренче бала туганда 728 мең сумнан артык, икенче бала туганда 963 мең сумнан артыкны тәшкил итә. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Успей купить новый автомобиль «Лада» с выгодой до 20% по госпрограмме. Грант от 630 тысяч рублей. Подарки каждому покупателю. Обмен авто по рыночной цене. Автосалон 2000. Проспект Казанский, 226. Строение 2.